Hayırlı kеш, исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Соба дулкыннары телевидениесе 11 март җомга киченә булган эфирын башлап җибәрә. Иң элек атна информацион программасы кысаларында урын алачак сюжетлар хакында кыскача. Яз безнең тыйнак тормышыбызга яңа көч, дәрт, омтылыш кына түгел, халыкара хатын-кызлар көнендә алып килә. Районыбызның гүзәл затлары язның беренче бәйрәмендә котлаулар кабул итте. Сәләтле балалар илнең киләчәге талант фест бәйгесе тамам, аның җиңүчеләре иң талантлы укучылар билгеле булды. Спорт берләштерә, очраштыра, бәйрәм ялларында берничә җирлектә спартакиада ярышлары гөрләде. Илгә ям, җиргә матурлыкны хатын-кызлар бирә. Бу атнада гүзәл затлар 8 март халыкара хатын-кызлар көнен билгеләп үтте. 7 март көнне район мәдәният йортында зур бәйрәм чарасы оештырылды. Анда районыбызның күп балалы хатын-кызлары чакырылган иде. Менә безнең бүгенге зал бәхеткә ташып тора. Биредә булачак әниләр, инде күпләтә әни хисләрен кичергән күп балалы гаиләләрдән безнең әниләр җыелды. Безнең шушы бәйрәмне бергә сезнең белән шушы матур күренешләрне кичерергә. Минем әйтәсе килә, безнең районда бик сөенечле күренеш, соңгы елларда күп балалы гаиләләр саны арта гына бара. Менә безнең соңгы 5 елда гына 200-га артып, бүгенге көндә 680 күп балалы гаиләләр безнең районда тормыш итеп килә. Ләкин шунысын да әйтмичә калдырып булмый инде. Безнең әле балалар туу ул артмый, кайчак еллар әле кими. Шуңа күрә менә сезнең үрнәктә инде без бит әйтәбез, кичкән авылларны саклап калыйк дип күпмедер эшләр эшлибез. Безнең республикада районда инде яңа балалар бакчалары төзелә, яңа мәктәпләр төзелә. Әгәр дә менә ул кичкәнә авылларда шушы безнең балалар булмаса, кирәкме ул яңа мәктәпләр, яңа балалар бакчалары. Менә безнең әйтеп киттем кичкәнә авыллар дип, һәм инде безнең Соба шәһәреннән ярактагы поселенияларда безнең балалар бакчаларында һәм мәктәпләрдә әле тулы түгел. Шуңа күрә менә сезнең үрнәктә безнең хатын-кызларыбыз кабат әни булсыннар иде, кемнәр әле әни булмаган, әни булу хисләренә ия булсыннар иде, шушы бәхетле мигезләрне кисерсеннәр иде. Сәхнәдә ел хатын-кызы, ел ир-аты хатын-кыз карашы бәйгесендә җиңүчеләр тәбрикләнде. Алар сәнгать мәктәбе хореографы Гүзәл Гарипова, Собагаз идарәсенең диспетчеры Шагыйрә Илмира Гыймаева, Курсабаш җәмгыятенең мал табибы Светлана Фасхетдинова һәм Соба спорт мәктәбе тренеры Фархот Исмаилов. Для меня это большая честь получить награду. Волнение все равно берет свое. Но мы прорвемся. Я благодарен судьбе, что в лице руководства района, в лице сабинского народа, а в лице сабинского народа, народа Республики Татарстан, вы дали возможность мне и моей семье проявить себя. И, конечно же, для меня большая честь. И сколько мне природой будет предназначено, я полностью посвящу себя воспитанию подрастающего поколения детей, подростков, молодежи. Ну и, конечно же, пользуясь моментом, пользуясь случаем, я приглашаю не только молодежь, детей и подростков в залы, наши шикарные залы, которые предоставили возможность для занятий спортом. Приходите, пожалуйста. Илмира Гыймаева һәм Фархот Исмаилов исә үз номинацияләрендә республика этабында да җиңү яулады. Аларны Казан шәһәрендә үткән тантанада Татарстан Республикасы Дәүләт Совет рәисе урынбасары Марат Әхмәтов, Татарстан Республикасы премьер-министры урынбасары Ләйлә Фазлыева, Татарстан Республикасы дәүләт эшлеклесе Зилә Валиева диплом белән бүләкләде. Бәйрәмдә Нечкәбил республика конкурсының көмеш Нечкәбил номинациясендә җиңү яулаган райондашыбыз Ләйсән Ахмадуллина да котланды. Dostlarım, dostlarım da dostlarım, dost işlerim. Dostlarım, dostlarım da dostlarım, dost işlerim. Siz kusulardan ayrılsam yalnız başım işlerimde. Siz kusulardan ayrılsam yalnız başım işlerimde.
Бәйрәмнең кунагы Айдар Файзрахманов җитәкчелегендәге Татарстан дәүләт җыр һәм бию фольклор ансамбле иде. Тамаша залында утыручы гүзәл затларны алар бай концерт программасы белән сөендерде. Siz şıtıp yüreğimde, il kırında şişen atınız. Köpme bolsa sizde küç hem yolka, şul kaderli jerde hakkınız. Sizde benim bütün duygularım, sizde benim kırсыз yaşlarım. Siz ülseniz, min de unutulurum. Yaşasanız, min de yaşarım. Хатын кызыл тулы бер дөнья, аның күңеленә мәхәббәт тә, гүзәллек тә, йомшаклык та, иң көчле ана хисләре дә, гаилә җылысы да сыйган. Бу бәйрәмнән әниләр гүзәл затлар ял итеп, яшәү көче алып кайтты. Дүрт китап, 100дән артык җырның сүз авторы. 2018 елда Болгар милли музыкаль премиясы, 2021 елда Яңа Татар җыры бәйгесендә 3нче дәрәҗәдәге премия иясе, гаиләдә уңган хуҗабикә, яраткан әни, сөекле тормыш иптәше, әнисе, кайнана, кайнатасы, туганнары өчен җан атып яшәүче, эшендә алыштыргысыз хезмәткәр. Менә шушы сыйфатларга ия булучы якташыбыз, байлар сабасында яшәп иҗат итүче районыбыз шагыйрәсе Илмира Гыймаева. Әйткәнебезчә, ул быел ел хатын-кызы ел ираты хатын-кыз карашы бәйгесендә хатын-кыз ел үрнәге номинациясында катнашып, республика күләмендә җиңү яулады. Илмира Гыймаева турында алдагы видео язмабызда тулырак таныштырырбыз. Авылым, сәлам, таныйсыңмы? Бу мин, шагыйрә кызың. Су буенда, тау битендә минем бала шагызды. Бу мин, шагыйрә кызың. Әйе, Шикша авылының саф сулы, матур табигате Илмира ханымны кечкенәдән илһам белән бүләкли һәм иҗат итү сәләтенә хәер фатихасын бирә. Менә шулай туган авылына кайткан сайын ул аның хәлен белә, үзенә иҗат рухы ала. Биредә аны кадерле әнисе Соймапа да көтә. Әтиләре Рәшид 20 ел элек гүр иясе булса да, бүген Соймапа кызы Чулпан карамагында нигез җылысын саклап, балаларын бер йомгакка туплап яши. 10 оныгы, 9 оныкчыгы аның улы хәзинәсе. Улы Рашат, кызлары Сәнирә, Венера, Чулпан, Айгөл, Илмира аның ныклы таянышы. Гомер буе колхозда фирмада эшләдек инде сеңлем. Безнең эшләмән эш калмады. Нигә лаешка урман кисәргә бардык 2 мәртәбә.
япь-яш кызлар. Ondan qayttık da sağa başka gittik indi. Elek işlesi bit indilik. Balalar mene 6 bala üstürdük Allah'a şükür. 5 kız bir malay. Olar hazır barda jittiler indi barısının da işleri de var. Akıllı indi. Koytup duralar. Onuklarım da gelip dura indi Allah'a şükür. Şulay indi. Reşte buyun bile iptaşım bile 43 yıl durup kaldık indi. Anı kurtçağı bitirdi indi. Minut arasında. Şulay gibi yaşab yatabız. Kiringe. Allah'a şükür. Бәхетле картлык инде. Шулай дим инде. Бәхетле картлык балалар күп булгач, балаларның уңышларына сөйенеп Аллага шөкер барысы да тырышлар. Бүген исә Илмира ханымның авылга әнисе янына кайтуының да үз сәбәбе бар. Әни, син мине әйткәнең бит име битлек белән тугансың дип. Әйе. Менә ул вакытта шуны җыеп куймаганбыз бит. Миңа врачлар шулай диде, кызың битлек белән туды дип әйттеләр инде. Бәхетле дә булыр, сәләтле дә булыр дип әйттеләр врачлар. Мин сиңа хәйр фатиха алырга кайттым бит әле. Мин бу ел, Алла бирсә, ел хатын-кызы конкурсында катнашам бит. Кит ана. Менә шулай зурлап, менә шундай эшкә алындым бит әле. Бик рәхмәт инде кызым. Барлык җитәкчеләргә рәхмәт инде кызым. Бик яраталар инде, газда да бик яраталар инде. Эшлисең бит инде. Алга таба да зур уңышлар телим инде кызым сиңа, яме. Рәхмәт әни, амин. Саулык, сәламәтлек, балаларыңның игелеген күреп. Амин, шулай булсын. Бик камытса. Рәхмәт әни. Шаулап гөрләп балачак яшьлек еллары узып киткән. Бүген инде Илмира ханым үзе дә җитлеккән ул белән кыз анасы, гомер юлдашы Илхамның тормыш терәге. 1993 елда Илхамга кияүгә чыгып Сабага килдем. Безнең Илхам белән танышуыбыз да шундый кызык теге кинодагыча килеп чыкты. Мин автобус көтүп авылга кайтырга, автобус көтүп торам. Бер зур КамАЗ машинасы сыздырып кына үтеп китте. Һәм яңадан шундый ук тизлек белән выжылтап килеп тә туктады. Һәм менә ул мине шулай авылга алып кайтып куйды да, без шуннан инде танышып киттек. Әти-әнием, әткәй белән әнкәй инде мине бик якын иттеләр. Аллага шөкер, менә әниебез белән беркем дә белми торган уртак серләребез бар. Бик матур яшәдек, бик матур яшибез. 1994 елда улыбыз Үлфәт туды. Үлфәт Казан Төзүчеләр университетын битергәннән соң армия сафларына барып кайтты. Хәзер инде Казанда яши, проектлар сыза, үзенең һөнәре буенча эшли. Кичкенәдән сәнгатькә гашыйк, бик матур шигырьләр сөйли, спектакльләр уйный. Әни укытучы, әни артист, әни җырчы, әни воспитатель, әни минем личный психолог. Аның шикелле уңган килен, аның шикелле уңган әни, уңган хатын. Өйдә дә бик оста бүтән ашауны пешерүдәген, безне тәрбияләүдәген. Бик шатмын шундый оста әтиәнием булганга. Шулардан миңа күпмедер өлеше миңа дагын йоккандыр. Үзем дә сәнгатен дә бик яратам. Үземнең һөнәр буенча гына эшләүне дәвам итсәм дәген, тик аларның менә күпмедер тамчы шушындый осталыклары миңа да сеңлемә дә күчкән. Юкка гына әйтмиләр, әниләрнең аяк астында оҗмак дип, шуңа күрә без сеңлем белән бер кайчан дагын әни белән әтинең йөзләренә кызыллык китермәскә тырышабыз. Әнибез сине бик яратабыз. Алла, матурлык кызарып пешкәннәр. Субханалла, исән иминенә башырга язсын. Кызы Зиләне дә үз үрнәгендә уңган булган итеп тәрбияләгән Илмира ханым. Бүгенге көндә ул әти-әнисе янында яши, пенсия фонды идарәсендә эшли. Сәнгатьне, спортны үз итә. Гомумән, гаиләдә балаларга, ата-анага, якыннарына хөрмәт белән карау, милли гореф-гадәтләрне белү, саклау орлыклары нык салынган. Димәк, киләчәкләре дә ышанычлы кулларда дигән сүз. Кызыбыз Зилә шулай ук абисы бетергән Төзүчеләр университетынан кызыл дипломга бетерде. Әле ул безгә әйтмичә, бездән яшереп кенә арым спорт белән шөгыльләнгән. Аның бик матур күрсәткечләре бар име кызым, Татарстанда беренче урын, Россия беренчелегендә бик матур уңышлары бар аның. Аннан соң инде кичкенәдән сәнгатькә гашыйк, җырлый, бии, спортка гашыйк гомумән. Бик ярата волейболны, бик оста, бик матур уйный. Һәм инде менә минем хәзер кулдан эш китте инде. Зилә шушлай итеп тукмачлар кисә, камырлар пешерә. Аллага шөкер, бәхетләр генә булсын, име кызым. Гаиләләрендә үзләренең матур традицияләре дә яшәп килә. Безнең менә елдан-ел килә торган шундый матур гадәтебез бар. Без яңа ел чыршысын гаиләбез белән бергә бизибез.
Әгәр дә инде кемдә булса соңара калып кайталмый кала икән, ул көнгә инде шыршыны бисисе килә икән, барыбер эленмәгән берничә уенчыкны калдырабыз шулай. Менә ул шыршы бәйрәме безнең иң яраткан, бөтенебезне бергә җыя торган бәйрәм. Аннан соң тагы бер матур традиция бар әле безнең, без яңа ел пилмәнен бергә ясыйбыз. Аннан соң инде җәй көне бакчада чәчәкләр үстерергә бик яратам. Ирем белән табигатьне бик яратабыз. Менә елның нинди генә фаслы булмасын, без урманнан кайтып кермибез. Җәй көне бергәләп велосипедта йөрибез, кыш көне чаңгыда йөрибез. Әдәм баласын хезмәт бизи. Илмира төп һөнәре буенча укытучы. Иң элек Казан педагогия училищесын, аннары Казан педагогия институтын тәмамлый. Хезмәт юлын 1989 елда районыбызның Сәрдә авылы яслы бакчасында мөдир булып эшләүдән башлый. 1993-2004 елларда Соба гимназиясында башлангыч сыйныфлар укыттым һәм 2004 елда ел укытучысы конкурсында лауреат исеме алдым. Һәм инде 2004 елда Собагазга эшкә кердем. Ирем белән бергә эшлисем килде. Ирем Илхам анда 32 ел стаж белән армиягә хәтледә шушы Собагазда эшләгән. Бик уңган, бик булган, бик туганчыл, бик кешелекле. Белмәгән бер эше дә юк. Менә 70 төрле һөнәрдә аз дигән сүзне безнең Илхамга әйтергә була. Без аны балалар да, үзем дә бик яратабыз. Яратам шул җаным сине. Яратам дип әйтүләре бәхет инде. Син янымда, син җанымда, син йөрәктә. Яратам шул гомерлеккә. Син янымда, син җанымда, син йөрәктә. Яратам шул гомерлеккә. Бүгенге көндә Илмира Гыймаева Собагаз идарәсендә авария диспетчерлык хезмәтендә диспетчер булып эшли. Хезмәте көндезге һәм төнге сменаларга бүленә, аеруча уяулык сорый. Бер генә минутка да телефон төбеннән китәргә ярамый. Собагаз диспетчер Гыймаева тыңлый. Әйе, Собагазга эләктегез? Кайсы урам? Бикет 34. Нәрсә булды сезнең? Газ исе киләме? Әйе, хәзер менә котелда килә торган кранны бурып куйыгыз. Форточкаларны ачыгыз. Ул тирәдә сотовый телефоннан сөйләшмәгез. Утыгыз янган икән, сүндермәгез, сүнгән икән, яндырмагыз. Безнекеләр хәзер килеп җитә. Менә шулай аның төп вазифасы абонентлардан газ белән бәйле төзексезлекләр турында заявкалар кабул итү. Аларга кирәкле киңәш таләпләрне җиткерү. АДС хезмәте егетләренә максатны аңлату һәм аларны тиешле адреска озату. Ә менә тормыш иптәше Илхам белән өйдә дә, эштә дә бергә булу туйдырмадымы икән дигән сорау туар күпләрегездә. Юк, киресенчә, бергә эшләү аңа тынычлык кына өсти. Илхамы аның эштә генә түгел, гаиләсендә дә, иҗатында да илһамландыручысы, иңнәренә канат куючы. Собагаз идарәсендә ирем белән бергә эшли башлавыма үземә дә 17 ел булган икән инде, вакыт сизелмичә дә үтә. Безнең диспетчер хезмәтендә укытучы белеме белән генә эшләп булмый. Монда эшләгән чорымда укып 2 диплом алдым. Бик авыр эшебез, бик җаваплы, бик төгәллек сорый торган эш. Менә андый вакытларда ирем белән эшләү миңа бик зур ярдәм итә. Бергә эшләү бик күңелле, бик рәхәт. Аннан соң нәрсәсе рәхәт, менә без ирем белән икебез шушы мин газга кергәннән бирле Мирас фольклор ансамблендә җырлап биеп йөрибез. Йөрмәгән җиребез калмады, бөтен дөньяны күрдек. Менә икең бергә эшләгәч, өйгә кайтып керсәң дә ашарыңа пешмәгән булса да, балаларың каралмаган булса да бер сүз дә юк. Собагаз идарәсендәге бөтен хезмәткәрләр дә, газчы да, спортчы да, артист да, җырчы да, биюче дә. Чыннан да бу оешмада эшли башлау белән Илмираның иҗаты да яңа сулыш ала. Биредә ул күп төрле бәйрәм кичәләргә сценарийлар язу осталыгы белән таныла. Бию сәләте дә ачыла, спортка да мәхәббәте кабына. Бик зур рәхмәт безнең элеккеге җитәкчебез Исмәгыйль абый Мөхетдиновка, хәзерге җитәкчебез Ирек Исмәгыйлевичка. Алар сәнгатьне, мәдәниятне аңлый торган шын җитәкчеләр, шын абруйлы җитәкчеләр. Алар менә бик талантлы, бик сәләтле. Алар белән эшләү, алар белән хезмәт итү үзенә күрә бер бәхет. Әйе, шулай кулга кул тотынышып, хезмәттәшләрең белән аңлашып, җитәкчелекнең киңәшләрен тотып эшләгәндә генә зур хөрмәт казанып, олы дәрәҗәләргә ирешеп була. Без Гыймаева Илмира Рашидовна белән Собагаз идарәсе коллективында бик күптәннән бергә эшлибез инде. Ул безнең коллективка 2004 елда килде. Шушы көннән башлап ул коллективта
профсоюз оешмасы оештырган бүтін чараларда актив катнашып килде. Аварий диспетчерлык службасында да бергә эшләргә туры килде. Мин служба начальнигы булып эшләдем, ул диспетчер иде. Ул вакытта да мин профсоюз председателе буларак коллективта оештырылган бик күп чараларны аның белән бергә, аның ярдәмендә оештырдык. Җегетләр белән, кызлар белән яхшы мөгалләмәдә, семьясы бик яхшы, бик тәртипле, үзенең белгәнен кешегә җиткерә белә, белмәгәнен дөресенчә әйтеп сорый белә. Илмира ханым үтә нечкә күңелле, хисчән, бар нәрсәне йөрәгенә якын алучы шәхес. Ул гади кеше күзләре белән күрә алмаганны үз күңеле аша күрә, үткәрә, туя. Ул табигатьне шашып ярата. Көзнең, кышның матурлыгына, гомумән һәр нәрсәгә гашыйк. Кер эләргә чыктым җырлый-җырлый, кыш исенә башым әйләнде. Кәрзинемнән ак пар күтәрелә, кар бөртеге килеп бәйләнде. 10 яшендә Ходай аның шагыйрәлек сәләтенә хәйр фатихасын бирә. Ә бүген ул районыбызда гына түгел, республика күләмендә танылган шагыйрә. 4 китап иясе, күп җырларның сүз авторы, республика бәйгеләрен тотучы. Аның җырларын Рифат Зарипов, Асыл Яр, Филис Кахиров, Ришат Төхвәтуллин, Иркә кебек һәм башка бүгенге татар эстрадасының танылган йолдызлары башкара. Композиторлар Альфред Якшембетов, Наил Кадыровлар белән хезмәттәшлек итә. Ижади илһам көннең төрле вакытында ел фасыллары алышканда килә ди шагыйрә үзе. Һәм күңеленнән ургылып чыккан һәр яңа иҗат җимеше аңа рәхәтлек бирә. Кызыл миләшләргә ак кар ява. Телгәшләргә бик сак куналар. Җилләр белән очып, берсе кочып, мәхәббәткә, назга тулалар. Ачы миләш көмеш бөртекләрнең куенына чумып назлана. Сагынылган икән, тагын бер ел үткән. Сап сөюдән миләш баллана. Шу, нинди ки шулай талгын гына күңелемнең кылын тибрәтә. Барлыгыңны белеп, ул синеке диеп, мәхәббәтем җырлый йөрәктә. Табигать, әти-әни, тормыш, мәхәббәт аның иҗатында төп урынны биләп торучы темалар. Иҗатыма килгәндә бүгенге көндә минем 4 китабым бар. Соңгысы Гомер тавы китабы Татарстан китап нәшриятында басылып чыкты. Менә мине кичкенәдән йөри торган китапханәдә эшләп килә торган Миша Дулкыннары әдәби судка тәкъдим итте. Һәм шушы әдәби судта безнең бик олпат язучыларыбыз килгән иде. Алар минем шигырьләремне Язучылар союзында шигырьят бүлегендә карадылар. Һәм шуннан соң минем шигырьләремне матур, яхшы дип таптылар һәм Язучылар союзына тәкъдим иттеләр. Минем менә кичкенәдән Соба таңнары газетасы остазым булып тора. Шигырьләрем, иҗатым республикабызның дәрәҗәле, затлы газета журналларында басылып килә, Аллага шөкер. Бүгенге көндә 100дән артык җырның сүз авторы булып торам. Ул җырларым дәрәҗәле, профессиональ артистлар җырлыйлар. Һәм менә шушы җырларым, шушы шигырьләрем мине халыкка да танытты. Аллага шөкер. 2018 елда Болгар милли премиясына лайык булды бер җырыбыз. Һәм инде менә узган ел 2020 елда беренче татар җыры бәйгесендә балалар җырыбыз 3нче дәрәҗәле дипломга лайык булды. Авыл җирләренә, мәдәният йортларына, мәктәпләргә, детсадларга, очрашуларга бик чакыралар мине, рәхмәт аларга. Ул очрашуларда минем шигырьләремне яттан сөйлиләр балалар, җырларымны җырлыйлар. Менә бик популярлашып китте. Альфред Якшембетов кие минем сүзләремә язылган авыл җыры.
Бүтін жерде шул жырымны башкаралар. Үземә шуннан алдағы иҗатым өчен илһам җыеп кайтам мин. Илмира бүген чын мәгънәсендә тормыш тәҗрибәсен туплаган һәм куйган максатларына ирешкән ханым. Ул гаиләдә сөекле хатын, балаларына үрнәк, кадерле әни. Эшендә үз дәрәҗәсе булган хезмәткәр, иҗатының татлы җимешләрен җыючы, талантлы шагыйрә. Ул бар яктан да үрнәк һәм чын мәгънәсендә бәхетле хатын-кыз. Бәхет ул яшәү. Тормышка гашыйк булып яшәү. Тормышны яратылып яшәү. Һәм беләсезме, бәхет гаиләң, хезмәтең, иҗатың бер-берсен тулыландырып, бергә үрелеп бару. Һәм алдагы көн өчен өмет, хыял, сүнмәү, матур планнарың булу. Бәхет көтеп яшәмә. Бәхет гел янәшәңдә. Бәхетең үз кулыңда. Бәхетең үз юлыңда. Хатын-кызлар көне уңайыннан Соба район мәдәният йортында тагын бер зур бәйрәм чарасы булып узды. Бу хакта Әлфия Мөбаракова сөйли. Соба район мәдәният йортында район мөхтәсибәте Хаят коммерцияле булмаган автоном оешмасы район хатын-кызлар советы белән берлектә кулларында тормыш нуры дип исемләнгән нәзакәтлелек фестивале булып узды. Чара башланганчы мәдәният йорты фойесында кул эшләре күргәзмәсе оештырылды. Сатуга дизайнер Альбина Фазлыеваның мөселман киемнәре тәкъдим ителде. Чәй табыны да әзерләнгән иде. Район авылларында эшләп килүче абыстайларны, хөрмәтле хатын-кызларыбызны һәм килгән кунакларны Соба муниципаль районы башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Марат Кәримов сәламләде. Район мөхтәсибе Айнур Хәзрәт Әхмәтов аларның барсына да бәйрәм котлаулары җиткерде. Әлеге чарага Казан каласыннан якташыбыз җырчы Айгөл Бариева да чакырылган иде. Ул сәхнәдән мөнәҗәтләр әйтте. Хаят коммерцияле булмаган автоном оешмасы җитәкчесе Гөлнара Фәтхрахманова яңа туган сабиларга юн әйберләр бәйләп, аларны балалар тудыру йортларына тапшырырга ярдәм иткән волонтерларга үзенең рәхмәт сүзләрен җиткерде һәм бүләкләр тапшырды. Ә соңыннан тамаша залында утыручылар бергәләшеп Туфан Миннуллинның Мулла әсәре буенча төшелгән фильмны карадылар. Һөнәрле үлмәс, һөнәрсез көн күрмәс мәкаленең асылына көннән-көн ныграк төшенә торган заманда яшибез. Кулы эш белгән кешеләр сокландырырлык хезмәтләр тудырып, менә дигән итеп тормышларын алып баралар. Андыйларны үзебезнең чыгарылышларыбызда даими яктыртып киләбез. Оста кулларны кеше яшьтән тәрбияләүне мәктәптә максат итеп куя. Һәм алар моңа ирешә дә. Укучылар, укытучылар тырышлыгы белән Талант Фест бәйгесенең йомгаклау турында күргәзмәдә очраштык. Раилә Галявина хәбәре. Оста кулында пумала бии, энәҗеп йөгерә, матурлыкка күз ярмый. Рәт-рәт булып тизелгән бу кул эшләренә укучыларның да, аларның укытучы остазларының да бар күңел җылысы салынган. Талант Фест район бәйгесенең соңгы көне күргәзмә эшләренә багышланды. Биредә мәктәп укучыларының технология фәнендә түгәрәкләрдә үзләштергән белемнәре белән тудырылган матурлыклар сынау тотты. Балалар иҗат үзәге хезмәткәрләреннән тупланган жюри бәйге тоткан һәр эшенә зур кызыксыну белән башкарылу үзенчәлегенә карап бәяләде. Бүген Талант Фест конкурсының ахыргы номинациясе эшләре каралып үтелде инде. Барлыгы остаз номинациясында 15 эш кабул ителде. Сынлы сәнгатьтә 28 һәм декоратив гамәли сәнгать буенча 39 эш кабул ителде. Өстенлекне декоратив гамәли сәнгатькә биргәннәр инде балалар. Бәйләү, тегү, төрле кул эшләре ясап алып килгәннәр. Эшләр бик матур. Күбрәк инде оригиналлыкка, чиста, пөхтә итеп эшләүгә игътибар итеп, шушы критерийларга игътибар биреп урыннар билгеләдек. Декоратив гамәли сәнгать үз эшенә киң кырлы кул эшләрен ала. Биредә буяудан картиналар, теккән, чиккән, бәйләгән киемнәр, йомшак уенчыклар, курчаклар, скраббукинг ысулы белән туган альбомнар, топиарилар һәм башка бик күп хезмәтләр бар иде. Олы Кибәче урта мәктәбенең технология укытучысы Ләлә Шакирова аларның һәр кайсы белән танышып йөри. Башкалар эшен күрү безне яңа ысуллар өйрәнүгә әйди ди ул. Бүген укучысы Зилә Дәүлиева белән бергә тудырган эшләрен күргәзмәгә куйганнар. Декоратив гамәли сәнгатьнең күп төрләре белән
әйберләр алып килдек. Мәсәлән, безнең Давлиева Зиләнең эше топиари, фамираннан эшләнгән эш инде. Бүгенге көндә топиари бик матур, өйләрне бизәп тора бит инде. Без аны инде символика темасы белән яктырттык. Өч, демәк, дәүләтебезнең өч символы Саба районы, Татарстан, Россия флаглары төсендә итеп ясадык инде чәчәкләрен. Давлиева Зиләнең эше. Һәрберсен бөртекләп эшләргә кирәк, чөнки фамираннан башта шаблон белән чәчәкләрен кисәсең, аннары соң инде әгәр дә безгә теге кайнар клей булса әйбәтрәк инде, кайнар клей белән ябыштырып, формага китереп эшлисең. Менә һәрберсенә моның төсләренә 196 чәчәк китте инде ясап. Дәү роза чәчәкләрен берләштерүче менә бу хезмәт шулай ук олы кибәче укучыларыныкы. Ул теләсә кайсы интерьерны бизәп тора ала, әмма аңа теләсә кем генә алына алмый. Чөнки артында зур чыгымнар ята. Эшләү шималларына 3,5 мең акча китте, ди Ләлә Шакирова. Мондый чәчәк бит инде бу интерьерны, һәрбер интерьерны бизәп тора. Изолон дигән материалдан эшлибез без моны. Изолон кисеп инде һәрберсен һәм турбалар, тимер турбалар, аларны кисеп, бер-берсен менә без инде аларны һәрберсен теге трансформер итеп йөртергә дә җиңел булсын өчен шайтып җыябыз инде чәчәкләрен. Безгә спонсорлар да ярдәм итә, материалларны шулар күчергән акчалар буенча алабыз. Балалар теләп эшлиләр. Мәсәлән, без инде күмәк көч белән эшлибез мондый эшләрне, чөнки турбаларны кискән вакытта малайларга да мөрәҗәгать итәбез. Безнең үзенең әтисе дә булыша инде. Мәсәлән, монда строительный фин кирәк. Бу вакытта инде шушы эш белән башкарган кешеләрдән алып торабыз инде, алар ярдәм итә. Чөнки строительный фин белән без аны формага китерәбез. Талант фест бәйгесе тамам 6 көн дәвам иткән бу зур чара катнашучылар, оештыручылар, жюри күңелендә дә матур тәэсирләр калдыра. Иҗат үзәге бу көннәрдә балалар тавышы белән әти-әниләр дә катышты бит инде. Иҗат үзәге гөрләп торды. Бик төрле талантлы балаларның талантлары тагында ачылды инде. Педагогларга, әти-әниләргә, барлык катнашучыларга рәхмәтебезне белдерәсе килә. Бу конкурс инде безнең ел ахырына таба инде, ел ахыры җитеп бетмәсә дә, менә ел буе эшләнгәнгә нәтиҗә кебегрәк булып тора. Шуннан да без менә аларның ел дәврендә нәрсә белән шөгыльләнгәннәрен, ничек үзләренең сәләтләрен шомартканнарын карап киттек. Талантлар ачыкланды, алар 11 номинациядә дә эшәү. Алга таба бу укучылар Саба районы данын республиканың без бергә дип исемләнгән бәйгесенең зона турында яклаячаклар. Бәйрәм ялларында берничә авыл җирлегендә традицион спартакиада ярышлары гөрләде. Авылның спорт сөюче халкы бу чараны елда көтеп ала. 5 март көнне спартакиада Измә авыл җирлегендә үтте. Измәлеләр быел спартакиаданы 5-нче тапкыр уздыра. Авыл халкы спортчылар белән очрашуга район башлыгы урынбасары Расих Закирҗанов, спорт һәм яшьләр эшләре бүлеге җитәкчесе Ирек Гарипов, урындагы җитәкчеләр килгән иде. Ярышларны оештыруга Шәмәрдәннең яшьләр үзәге белгечләре җәлеп ителгән. Спартакиада традицион рәвештә кирип бара. Без беренче ел гына сезнең белән очрашмыйбыз Измә җирлегендә. Миңа калса, мыңгарча кадәр әйбәт иттереп утырып килдек. Бусы да матур гына иттереп узыр китәр дип ышанып калам. Бөтенегезгә дә барчагызга да исәнлек, саулык теләп калам. Инде җәрәхәтсез, матур гына иттереп шушы чыгышларыгызны ясарсыз, үзегезне сынарсыз. Һәм инде күпмедер сезгә дә Иң зур ярдәмне әлбәттә иганәчеләр күрсәтә. Җирлектә андыйларның саны шактый. Аллаһка шөкер, спортсменнарыбыз җирлегебезне ярата, шушы уеннарга катнашырга киләләр. Инде менә елдагыча инде безнең спонсорларыбыз шушы спортсменнарыбызга килгән караучыларга балишлар дип әйтергә кирәк, кайнар пылау, чәй, коймак. Инде бу шулай ук шушы төп җирдә һәм инде безнең чаңгы трассасы бар. Шушы трассадагы әзерләнә. Инде Аллаһка шөкер, Алла елларда шулай матур иттереп эшләргә
Зургайсын. Измәллеләрнең иң зур хыялы яңа чаңгы трассасы иде. Быел ул ишенга ашты. Биредә кышын чаңгы шуалар, җәен, лыжа, роллерларда йөриләр. Шәмәрдәннән Әдилә Хөснетдинова спортның 2 төрендә дә призлы урыннар яулый. Бүген дә ул финиш сызыгына беренче булып килде. Трасса бик әйбәт, шады, таулар күп, бик әйбәт трасса. Гадәттә ничә километрга чабасың? 3-2. Ничә минутта киләсең? 3 километрны 9 минутта килә алам, 8 минутта, 1 километрны 4 минутта килә алам. Мәрьям Шакирова 1 километр 700 метр араны 7 минут 40 секунд аралыгында үтеп, үз яшь категориясында икенче булып килде. Мин 1 километр 700 метрда ярышам. Мин монда катнашканым бар. 2019 елда һәм мин ул вакытта 3нче урын алдым. 1 ел катнашкан бар, урын алмадым. Үзем өчен шудым. Гомумән ярышларда катнашасыңмы? Катнашам. Быел нинди ярышларда катнаштың? Лесхозда 2нче урын алдым һәм Собада 3нче урын алдым. Чаңгыдан. Районыбызның яшь чаңгычысы Әнвәр Шакирҗанов бу ярышта да беренчелекне бирмәде. Миңа 8 яшь. Бүген безнең ярыштылар. Беренче, икенче класслар. Мин беренче место алдым. Булды 8 яшьлек балалар булды. Чаңгы спортын яратасыңмы, Әнвәр? Гел ярышасыңмы мондый ярышларда? Быел урыннар алганың булдымы? Булды. Кайларда алдың урыннар? Шымарданда алдым. 2 тапкыр Шымарданда алдым. 2 тапкыр Собада. Ничәнче урыннар алдың? Беренче. Спортчыларның бер төркеме чаңгы шуса спортзалда волейбол уены гөрләде. Быелгы спартакиадада волейбол буенча 3нче урынны Тимершак 2-не Симет командасы яулады. Курсабаш волейболчылары 1нче урында. Чаңгы ярышына һәм волейбол ярышына командалар алып килдек. 9 кеше составында. Инде бүген шушы чаңгы ярышында Алла берсә уңышлыгыра чыгыш ясарга язсын. Шушыннан файдаландым инде минем үзебезнең авыл җирлегендә спорт сөючеләре булу аркасында инде күп кенә ярышларда катнашып барырга тырышабыз. Инде аларга чын күңеллән рәхмәт әйтәсе килә. Шулай гел эндәшкәч инде күп вакытта инде әйтергә кирәк, аларга эндәшергә кирәк түгел. Һәрбер ярышта катнашасылар килеп тора. Шалтыратып сорап торалар. Кайчан нинди ярыш була, кая дип. Җирлекнең менә шундый яхшы хоккей майданчыгы да бар. Биредә егетләр сезон дәвамында боз өстендә шөгыльләнә. Бу уен нәтиҗәләре буенча 3нче урынны ветераннар командасы яулады. Измә мәктәбе 2нче командасын 2нче урында калдырып, беренчелеккә чыкты. Көн салкынча булса да кайнар чәй, коймак, казанда пешкән тәмле пылау һәркемне җылытты, көч һәм энергия бирде. Зур казанда пылау пешерүнең шундан үзенчәлеге иң башта казанны май белән кыздырырга кирәк. Аннан соң яхшы ит салырга кирәк. Ит инде әлбәттә көр малныкы булырга тиеш. Ябык малдан әйбәт чыкмый пылау. Икенче хуҗалыгында булган маллар бөтенесе көрләр. Менә шуннан соң май кызганнан соң кишерне салабыз. Кишердән соң инде суганны салабыз. Алар бөтенесе кызганнан соң шулпа өчен су салып, кайнатып, һәр булгаткан сайын бисмилла әйтсәң, пылау тагы да менә шундый матур булып таралып тора торган була. Менә, беләсезме? Аркан тартышуда иң көчлеләр исемен Өтернәслеләр алды. 2нче урында Тимершик командасы, Измәлеләр 3нче урында калды. Җиңүчеләрне район башкарма комитеты җитәкчесе Марат Ишниязов котлады. Менә без 1 ел элек кенә әйтеп киткән идек, шундый хыяллар бар дип, Горнолыжка лыжа роллерный трассы. Лыжа роллерный трассы тормышка ашты, Горнолыжкасы инде шулай булып килә. Тагын менә бу ел шушы безнең җирлектә шушы проектларга бәйләп инде Измә авылында төп урам бик зур суммага асфальтланачак һәм 2нче урамда шулай булачак. Иләбар авылында төп урам шушы объектка бәйләнеп асфальт булачак һәм инде Өтернәстә шушы нидән суммасы инде бик зур. Сумма 100 миллионлык шушындый гына юл эшләре башкарыла. Менә шу объектларга бәйләп. Бу инде соңгы елларда әле мондый сумма бу җирлектә юлга тотылмаган иде. Шуңа күрә менә шушы bütün чыгымларның кадерен белеп, объектларның кадерен белеп, сез менә шу спартакиадаларга чакырып катнашканда, шушындый безнең район тормышы бар. Инде рәхмәт сезгә барыгызга килгәне өчен, 2нче елларда сезне шушы спартакиада көтеп калабыз.
Спорт тәнне генә шыныктырып калмый, берләштерә һәм очраштыра да. Мондый чаралар эштән бушый алмаган авыл халкы өчен аеруча тансык. Җирле халкы мөмкинлек өчен оештыручыларга, иганәчеләргә рәхмәтле. 6 март көнне мондый спартакиада Сатыш авыл җирлегендә дә үтте. Җирлектә уздырылучы әлеге спорт чарасының 65 еллык тарихы бар. Юбилей елында иганәчеләр, җитәкчеләр ярдәме белән ул тагын да күбрәк халыкны, командаларны җыйды. Волейбол буенча гына да 15 команда көч сынашты. Спартакиаданы ачу тантанасында халыкка район башлыгы урынбасары Расих Закирҗанов, яшьләр һәм спорт бүлеге җитәкчесе Ирек Гарипов иганәчеләр урындагы җитәкчеләр мөрәҗәгать итте. Чаңгы, волейбол, шахмат, өстәл теннисы, көрәш, аркан тартуда барлыгы 200ләп спортчы катнашты. 1957 елда сугыш беткәннән соң нигез салынган Спартакиадага инде хәзер вакытта 65 еллаган башладык дип әйтәсем килә. Инде бик зур әйтәсем килә инде беренчедән спонсорларыбызга бик зур рәхмәт. Аларга бар тип менә шушы инде безнең Спартакиада спонсорлар хисабына гына үткәрелә. Бик зур рәхмәт инде менә барлык мөрәҗәгать иткән спонсорларга да бөтенесе дә хуплап алып, шушы Спартакиаданы булышлык иттеләр. Шулай ук инде менә шушында спорт сөюче дусларыбызга рәхмәт әйтәсем килә. Бар тик сез шушы ярышка килгәндә генә инде безнең шушы Спартакиадаларыбыз бик югары дәрәҗәдә үтә. Чаңгы ярышы 4 яшь категориясында үтте. 1-нче, 4-нче, 5-нче, 9-нчы сыйныфта укучы малайлар һәм кызлар 40 яшькә кадәр булган һәм 41 яшьтән югары ир-атлар һәм хатын-кызлар узышты. Спортзалдагы волейбол уеннарында да җиңү өчен омтылыш көчле иде. Беренче урынны Шәмәрдән командасы алды. Тимершыклар 2нче урында, Бигәнәй командасы 3нчедә. Сатыш Спартакиадасында шахмат, шашка уеннарына да зур игътибар бирелә. Шахмат ярышында беренче урынны Айзат Шәрәфиев, шашкада Илфат Ханнанов алды. Нияз Нәҗмиев һәм Зилә Фатыйхова 2 төрдә дә отты. Өстәл теннисында Инсаф Таипов һәм Диләрә Баширова беренче урында. Аркан тартышуда Сатыш бер командасы җиңү яулады. Татар халкы уздырган спорт ярышларын милли көрәштән башка күз алдына китереп булмый. Бу көндә иң-иңнәр келәмдә бил алышты. Абсолют батыр булып Мамалай авылыннан Салават Гәрәев калды. 6 март көнне Бойлар сабасының үзәк шугалагында авыл җирлекләренең ирләр командалары арасында алкалы хоккей буенча Саба районы чемпионатының финал уеннары узды. Финал уены үзешчән башкаручыларның музыкаль сәламләве белән башланып китте. Уенның кагыйдәләре хөкемдарлар һәм командалар белән Олимп спорт мәктәбе Саба йөзү бассейны директоры Рифат Хисамов таныштырды. Баран чемпионат Савинского района дип әйтик, бүген инде ахыргы көн, финальный, полуфинальный матчлар дип әйтик, бүген инде без решать итәбез 3нче һәм 4нче урыннарны. Барысына рәхмәт килгән өчен, погода идеальная, хоккейная, лыжная. Шуңа күрә всем удачи. Бүгенге уенда самое главное уйнарга без травм по возможности. И пускай победит сильнейший. Иң элек без өстендә Тимершык Ястреб командасы көч сынашты. Сезон дәвамында бер өзлексез тренировка һәм уеннар уздырган егетләрнең әзерлеге дә югары. Нәтиҗәләргә килгәндә Бойлар сабасы командасы 3нче урында, Шикшеләр 2нче урынны яулады. Бу елгы уенның җиңүчесе Шәмәрдән командасы булды. Иң яхшы бомбардир исеме Нияз Сафиуллин алды. Иң яхшы уенчы дип Сергей Гаврилов һәм Адель Газижанов танылды. Иң яхшы сакчы Дилүс Шәрипов. Район чемпионаты тамам. Җиңүче һәм призерларга алдагы сезонда да уңышлар телибез. 40 яшьтән өлкән спортчылар арасында мини-футбол уеннары тамамланды. Килдебәк урта мәктәбе спорт залында үткән ярышның барышын безнең иҗат төркеме дә күзәтте. Килдебәк урта мәктәбендәге спортзал һәр көнне спортчыларның шат авазыннан яңгырап тора. Биредә төрле спорт ярышлары зур оешканлык һәм осталык белән уза. 3нче көн биредә мини-футбол ярышлары тамамланды. Ярышларда 40 яшьтән югары спортчылар катнашты. Бер айдан артык барган ярышларда 8 команда көч сынашты. Сабагаз, Звезда, администрация, тимер юлчылар, укытучылар һәм башка командалар атнасына 2шәр көн ярышларда катнашып барды. Мин Сабагаз командасының капитаны буларак шушы 40+ командалар арасында ярышта катнаштым. Сабагаз командасы без бу турнирда 2нче урын алдык. Без ел сайын мотор итеп катнашабыз, эштәге шикелле бердәм булып, бу уеннарга киләбез җыелып. Шуңа күрә безнең
нәтижелер дә зур, быел 2нче урында калдык. Но безнең инде төп цель 1нче урын алырга исәп киләчәктә. Biz моңа омтылырбыз, Алла бирсә, киләсе елга ничек булса тырышасы була аның өчен. Спорт уеннарында катнашу, үз-үзеңне формада тоту өчен бер очрашып, аралашып, фикерләшеп алу өчен дә кирәк. Во-первых, ничек әйтәләр, хәрәкәттә бәрәкәт шәйдеп әйтәләр. Для меня это чисто моральное удовлетворение поддерживать связь с молодым поколением, потому что в свое время я долго работал с молодежью, будучи военным комиссаром. И вот это вот, эмоциональный настрой дает. И когда иной раз адреналина не хватает, выходишь на поле, его получаешь в достаточном количестве. Ну и во-вторых, для здоровья полезно. Хотя уже в таком возрасте, мне уже 70 исполнилось 3 февраля, в таком возрасте рискованно играть, особенно когда молодые ребята бегают. Но тем не менее, уже не первый год стараюсь приходить на игры и в дружной команде в нашей какие-то места завоевывать. У нас хотя и команда по возрасту, но самая, как мы будем говорить, самая старая. Но тем не менее мы находимся в призерах на сегодняшний год. Районыбызда спортка зур әһәмият бирелә. Төрле ярышлар, спартакиадалар, чемпионатлар еш булып тора. Күреп торасыз, шуннан да бик кискен уеннар. Елдан-ел спортчылар шөгыльләнеп, әзерләнеп киләләр бу турнирга. Ничә кеше катнашты микән менә шушы? Монда инде безнең заявкада 10 кеше булырга тиеш. 8 команда дип алсак, 80 кеше даими бер ай дәвамында актив хәрәкәттә булды дип әйтергә була. Атнага без 2 көн уйныйбыз. Кичке сәгать 7-дән алып 9-га хәтлек шушы спортзалда без хәрәкәт итәбез. Бүген сез шушы уенчылар арасында иң көчлеләр дип кемнәрне атар идегез үзегез? Бүген инде менә Олимп командасыннан Васильев Сергей дигән безнең легкая атлетика тренеры булса да, бүген менә иң яхшы уенчы номинациясендә билгеләнеп китәчәк ул. Шулай ук РЖД командасыннан Ситников Михаил дигән җегетебез билгеләнә. Лучший бомбардир булып Кашапов Айнур танылды Сабыгаз командасыннан. Һәм инде безнең өчен тагын да шатлыклы администрация командасыннан ул безнең район башлыгыбыз Миннеханов Раис Нургалиевич иң яхшы уенчы дип танылды. Бу чыннан да ул менә чемпионат дәврендә безнең команда иң күп гол кертүче, бөтен уенга килде, актив катнашты. Инде алга таба да аңа да барыбызга да уңышлар теләр. Ярышлар соңында бүләкләү тантанасы булды. Җиңүче командаларны Соба муниципаль районы башлыгы урынбасары Расих Закирҗанов тәбрикләде. 1нче урында Олимп командасы, 2нче урында Собагаз командасы, 3нче урында администрация командасы. Җиңүче командаларга котлау хатлары, акчалата премиялар бирелде. Ә соңыннан барысы бергә истәлек фотосына төштеләр. Бу мизгел иртәгә кабатланмый бит. Хөрмәтле телевизор караучылар, безнең атна информацион программасы шуның белән ахырына якынлашты. Тапшыруыбызны экраннарда күрсәтелүче сылтамаша кабатлап карый аласыз. Кыска вакытлы реклама чыгарылышыннан соң җырлы бүләк тапшыруы урын алачак. Сезнең тормышта бары тик яхшы яңалыклар гына булсын.